Алдагы кытлау сәламе Самара өлкәсе Сызрань шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен милләттәшебез Шарафутдинова Гүзәл Рөстәм кызы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан, сеңелесе Алсу, племяннигы Русланчик, әтисе Рөстәм, әнисе Зөлфия, яраткан тормыш иптәше Наил һәм кызы Айсылу котлыйлар. Кызы бар кеше бәхетле. Ни дисәң дә, кызлар нечкә күңелле, михрибанлы булалар. Ата-анасын ташлап калдырмыйлар дигән сүзләрне еш ишетергә туры килә бу дөньяда. Апа сеңелле кешене дә бәхетлеләр исәбендә йөртәләр. Менә инде безнең дә шундый олы бәхетебез, гүзәлебез бар. Ул чыннан да эчке яктан да, тышкы сыйфатлары белән дә бик гүзәл кеше. Гаиләсендә булдыклы хатын да, әни дә ул. Безнең хакта кайгыртып яшәгән олы җанлы якыныбыз да. Ул шатлыкта да, кайгыда да иң беренче булып килеп җитә. Ата-ана хакында, кардәшлек кадерендә яхшы белә ул. Тормыш иптәше белән алар җитәрлек авырлыклар аркылы уссалар да, мәхәббәтләрен саклап калып, бер-берсен яратып, матур яшәп киләләр. Алдыда Раббым бәхетләрен күпсенмәсен иде. Матурыбыз безнең. Котлыйбыз сине туган көнең белән. Шундый ук акыллы, тәүфыйклы, мәрхәмәтле, тәртипле, уңган, булдыклы, сөйкемле, тыйнак, ярдәмчел, гел яхшы булып кал. Син безнең киләчәгебез, без сиңа бик ышанабыз. Әле бик яшь кенә булуыңа карамастан, син барысын да булдырасың. Ходай сиңа саулык, сәламәтлек, бәхетле озын гомер, шатлыклы тормыш бирсен. Юлыңда әйбәт, акыллы кешеләр генә очрасын. Без сине бик яратабыз. Котлы булсын сөеклебез туган көнең. Салкын көзне җиргә тугансың. Салкын көздә тусаң да барыбер җәй кояшы кебек булгансың. Барыбызга күңелең гел шат синең. Киңәш, ярдәм кулы сузасың. Безнең өчен утлар, сулар кишеп җаныңны бирердәй буласың. Гомерләрең синең тыныч узсын. Килмәсенче кайгы, борчулар. Юктыр синең сыман матур кеше. Юктыр синдәй гүзәл, сылулар. Котлап туган көнең белән балакаем, изге теләкләрне теләдек. Бу теләккә матур җырларны да бүләк итеп сиңа бәйләдек. Кадерле Гүзәл Рөстәмовна, якыннарыгыз теләкләре чынга ашып, бәхетле гомер кичерегез. Туган көнегез котлы булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә күреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем диям. Туган көнең белән котлап җырлар язам бүләккә. Сине гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең яклы булсын, баранды да югалма. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең яклы булсын, баранды да югалма. Арама агып суларга яшьлең сызланып, утырма туган көндә яшьләрең ышыланып. Исен җилләр назлап сине, баш исеннәр каеннар, сайрар кошлар каен сайын, синдә йыла сайраплар. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең яклы булсын, баранды да югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә,
Sağdışlarga uralma, tuğan günün yaktı bulsun, varangıda yoğalma. Barınızda kutlayın. Dua günleriniz olsun, barınızda. Sen sağ olun. Güdüller kibik sarılanma, kışlar kibik oğarma, şeyler kibik yağımla bul, ömürdü bağla nazlarga. Gelir bakıp bir gündürüp şadlığında kup bulur, aziz enken bulak gitken inzur bulak şul bulur. Bəxtli bulup paydı görme, sağdışlarga uralma, tuğan günün yaktı bulsun, varangıda yoğalma. Bəxtli bulup paydı görme, sağdışlarga uralma, tuğan günün yaktı bulsun, varangıda yoğalma. Tuğan günün yaktı bulsun, varangıda yoğalma.